Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, иңелек бүгінгі тапшырының төп темалар хакында. Эшмәкәрләр БСИ юлларынан канәгать түгел. Бирдә цикләндерү эшләренә акча каралганмы? Гүзәл Шихапова ачыклады. Ут төрткәннәрме, әле балалар уйнаганнармы? 54-нче комплексның ишек алдында газель янды. Җәйге каникуллар әле башландыгына инде урлашулар саны арта. Бүген шәһәр пляжында кыз баланың велосипедын урлаганнар урында Ләйсән ханым булып кайтты. Шәһәрдә юлларны төзекләндерү тулы көченә бара. Юлчылар Шулма проспектында һәм сәнәгать зонасында эшли. Әмма төзекләндерүчеләр БСИга һаман да барып җитә алмый. Быел биредә ремонт эшләре уздырылырга тиеш. Кайбер эшмәкәрләр бу хакта белми дә. Шәһәрдәшләр ярдәм сорап республика президентына кадәр барып җитте. БСИ юллары буенча эшкә 20 меңнән артык хезмәткәр йөри. Коры һава торышы булганда чокырларны урап узарга мөмкин. Әмма яңгыр вакытында зур бөкеләр хасил була дип зарлана шәһәрдәшләр. Юлларның инде әле кышан ясалмаган инде күренеп тора. Ничә еллар буенда монда, наверное, шул теге советский власть вакытында гына ясалган килеш. Канәгатьләндерми, машиналар ватыла инде. То есть жүрү дә инде әкрен генә жүрисең. Эшкә барганда теге тизрәк барасы килә бит инде тоже. Авылдагы юллар кебек инде, бездә дә шундый юллар инде. Просто авылныкыннан шул теге покрытие ни булганга күрә генә инде. Каты булганга күрә генә батмыйсың. Булай бик кыенлыклары күп инде моның. Машина бетә инде. Җиңел машина бетә. Умыра. Әлеге проблеманы Чаллы эшмәкәре 10 июньдә башкалада узган ачыктан-ачык сөйләшү проекты кысаларында президентка җиткерде. Шәһәрдәшебезнең соравына башкарма комитеты җитәкчесе транспорт һәм юл хуҗалыгы министры да җавап бирде. Мы вторично обращаемся с вопросом по поводу дороги, где находится 195 предприятий, 25 тысяч работников. На БСИ необходимо около 250 миллионов, но в этом году заложено 56 миллионов. Мы начинаем ремонтировать. В этом году действительно в рамках тех ассигнований, которые выделяем набережных Челном, значит, БСИ присутствует. Значит, цифра 60,3 миллиона, значит, улицы там. Сколько мы Челнам дали? В этом году суммарно с программой, которая идет по моногородам, 2 миллиарда 400. Это в этом году, если все посчитать. Ну, деньги не Но у города, понятно, есть и другие проблемы, есть и дворы, есть, так сказать, проспекты, поэтому мы дороги убитые дороги. Димәк, быел БСИ юлларына 56 миллион сум акча гына каралган, әле ремонт эшләре башланмады. Шулай да биредә эшләүчеләр әлеге акча юлларны төзекләндерү өчен бик аз дип саный. БСИ юлларындагы проблема хәзер Чаллы эшмәкәрләренә генә түгел, республика җитәкчелегенә дә таныш. Транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Ленар Сафин ел сайын республика бюджетыннан Чаллы юлларына акча бүлеп бирергә вәгъдә итте. Рөстәм Миңнеханов үз чиратында БСИ юлларына игътибарны арттыру кирәк дип ассызыклады. Әмма быел башка акча бүлеп бирү каралмаган. Шуңа күрә түзәргә туры киләчәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Төш вакытында шәһәр ишек аларының берсендә янгын чыкты. 54-нче комплекста газель янды. Төтен чыкканын күреп алучылар янгын сүндерүчеләрне чакырта, алар берничә минут эчендә килеп җитә, утны тиз арада сүндерәләр. Шул комплекста яшәүче шәһәрдәшләр әйтүенчә, газель ишек алдында берничә ай торган, аккумуляторы булмаган. Шуңа да белгечләр утны махсус төрткәннәр дип фаразлый. Җәен фатир басучылар активлаша. Июнь айында гына шәһәрдә 5 фатир басу очрагы теркәлгән. Соңгы икесе бу атнада. Бу хакта Эчке эшләр идарәсендә узган матбугат конференциясендә хәбәр иттеләр. Бурларны беренче катта урнашкан фатирлар кеше аз йөри торган урыннар кызыксындыра. Алар хуҗаларның өйдә булмаган вакытын туры китерә. Тәрәзә аша яки ишекне төрле җайламалар белән ачып фатирга үтәләр. Гадәттә зур күләмдә акча кыйммәтле әйберләр урлыйлар. Бурлар җәмәгать урыннарында да бар. Чаллыда 65 кеше кесә каракларыннан зыян күргән. Аларны телефоннар, акча янчыклары җәлеп итә. Җәйге каникуллар чорында балалар, яшүсмерләр арасында да урлашу очраклары арта да башлады. Бүген шәһәр пляжында хукук сакчылары 10 яшьлек кызның велосипедын эзләде. Ул аны кичә кич белән югалта, полициягә никтер бу хакта бүген генә хәбәр итә. Тагын бер урлашу очрагы Фонтан сәүдә үзәге янында булды. Биредә 13-14 яшьлек малайлар 2300 сумлык туңдырма урлый. Темны хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Ты папе когда сообщил, что у тебя велосипеда нету? Когда он пришел. Вечером. Но вы не стали сюда идти.
Балык булмаганнар белән эшләүче инспекторлар 10 яшьлек Алена белән сөйләшә. Кыз кичә хезмәт практикасы үткәч дуслары белән шәһәр пляжына төшә. Велосипедын йозак белән бикләп калдырган була. Ключи потеряла. И я не смогла открыть. У моей подружки были такие же ключи, но они влезали, но я не могла открыть. И я пошла домой. Хокук сакчылары әйтүенчә, угрылар йозакны кисәргә тырышкан, тик моны эшли алмаган. Велосипедны исә утыргычын солдырып алып киткән булырга тиешләр. Шаһитлар аның кичә кичке 7:00-ләрдә үк юкка чыгуын белдерә. Баланың өендә дә хәлгә артык игътибар итүче булмый күрәсең. Һәр хәлдә соңгы эштән кайткан ата-ана пляжга барып велосипедны алып кайтырга ашыкмый. Үйгә кайткач, әтисенә әйткән, что велосипедым калдырдым пляжда дип. Бүген трудовой лагерьдан соң монда төшкәч, велосипеды урынында булмагач, инде безгә звонок белән хәбәр итте. Хәзерге вакытта әти-әниләре эштән соң алар килерләр. Кыз бала әйтә, что велосипедны алдык 2 ел элек, 3500 сумга дип. Яшүсмерләр белән бәйле тагын бер очрак 13-ннән 14-нә каршы төндә Фонтан сәүдә үзәге янында булды. 13 һәм 14 яшьлек 3 малай бирдәге суыткычтан 2300 сумлык туңдырма урлый. Я сначала не поняла то, что взломали, украли мороженое. Открыла, смотрю, мороженое нету. Потом заметила то, что сломан замок. После этого я позвонила своей начальнице. Посмотрела камеру, опознала этих детей. Сатучы әйтүенчә, алар бу урында еш күренгән, тик бирегә 4 көнлек кенә камера куелганын белмәгәннәр. Аның ярдәмендә укучыларның 300-сен дә кайнар издән тоткарладылар. Әлеге факт буенча җинаять эшләре кузгатылды. Ата-аналары балаларын төнлә белән урамда йөрткән өчен җаваплылыкка тартылды. Лейсенханова, Алексей Иванов, Яңалыклар. 9-нчы сыйныф укучылары өчен тагын бер сынау. Бүген Татарстанда 10 меңгә якын бала мәҗбүри дәүләт имтиханы бирде. Фәннәрне барлыгы 12 предмет арасыннан үзләре сайларга була иде. Күпчелек егет һәм кыз җәмгыять белеме буенча сынау тотты. Алар биология, тарих, география, инглиз һәм немец телләре һәм башкалар. Шунысын да әйтергә кирәк, укучылар арасында физика һәм тарих фәннәрен сайлаучылар бик аз. Быел Чаллыда 4500-гә якын бала 9-нчы сыйныфны тәмамлый. Чыгарылыш кичәләре 23 июньдә башланачак. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары билгеле. Әлеге вазифаны Владислав Гаврилов башкаралачак. Бүген мэрияда конкурска нәтиҗә ясадылар. Әлеге вакантлы урынга 4 кеше дәгъва итте. Алар барысы да иратлар. Яшьләре 34-тән алып 56-га кадәр Ринат Абдуллин җитәкчелегендәге комиссия аларның һәрберсе белән әңгәмә үткәрде. Бигрәк тә кандидатларның торак коммуналь хуҗалыкны ни дәрәҗәдә белүләренә игътибар ителде. Беренче урынбасар нәкъ шушы тармак өчен җаваплы булачак. Нәтиҗәдә бүгенге көндә Комсомол районы башлыгы булып эшләүче Владислав Гаврилов җиңеп чыкты. Аңа 52 яшь, 1989 елдан бирле Чаллыда яши. Икенче чакырылыш шәһәр советы депутаты булды. Белгечләр нәтиҗәле дәвалану өчен магнит кырларын кулланырга киңәш итә. Әлеге усул белән 100 еллап дәваланалар. Әмма фәнни тикшеренүләр соңгы 10 елда гына барлыкка килде. Россиядә магнит кырлары нигезендә дәвалаучы препаратлар җитештерәләр. Аларны ничек дөрес итеп сайларга, бу хакта киләсе сюжетта. Елатым приборлар заводы продукциясы күп тапкыр Россиянең 100 яхшы товары бәйгесендә җиңү яулады. Аларның сыйфатын кулланучылар да бәяләп өлгерде. Завод күп еллар дәвамында барысы да сәламәтлек өчен, сәламәтлек сезнең өчен шигаре астында эшли. Бу вакыт эчендә күп кенә портатив медицина аппаратлары җитештерелде. Алар 80-нән артык авыруны дәваларга булыша. Алмак 01 сатып алучылар арасында аеруча популяр. Аны куллану җайлы, махсус белем кирәкми. Җайланма белән үй шартларында да дәваланырга мөмкин. Процедуралар курсын алыр алдыннан табиб белән киңәшләшү кирәк. Аппарат Алмак 01 является лидером продаж 2000. Алмак 01 2014-2015 елларда иң күп сатылучы җайланма. Ул кан тамырлары авыруларын, кан басымын, остеохондроз һәм башка авыруларны дәваларга булыша. Аның белән буыннарны урарга, умыртка баганасына муенга куярга мөмкин. Аркага куеп ятып йокларга да ярый. Алмак 01 күп авыруларны дәваларга ярдәм итә. Алмак 01 җайланмасын түбән бәйдән сатып алырга ашыгыгыз. Акция вакытында аны 8400 сумга алырга мөмкин. Елатым приборлар заводы продукциясын күпләр бәяләп өлгерде инде. Танышларым да менә бу аппарат белән куллана. Алар әткәч килгән, монда как раз акция бара, решил үземә алырга.
16-17 июнь көннәрендә 36-да 6 даруханәсендә өлкәннәр көне узачак. Бары тик бу көннәрдә генә Алмак 01-не түбән бәйдән сатып алырга мөмкин. Даруханә Яңа шәһәр эчтә 11 адресы буенча урнашкан. 2 көн дәвамында биредә завод вәкилләре эшли. Алар барлык сорауларга да җавап бирергә әзер. Иртәгә Рамазан айының 11-нче көне сәхәр ашау төнге 12 сәгать 44 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сәгать 17 минутта, бүген ифтар да нәкъ шул вакытта 20 сәгать 17 минутта булачак. Тоткан уразаларның савабына ирешергә язсын. Бүгенге менә шулар, яңалыклар белән сезне Роза Хәбибуллина таныштырды. Яңалыклар белән кызыксыныгыз, сау булыгыз.